Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Балалар арасында солқын тиіп авырушылар саны артты. Мектеплерде нинди профилактик чаралар үткәрелә? Толпаннар активлаша, үзеңне һәм дүрт аяклы дустыңны ничек сакларга? Балалар арасында солқын тиеп авырушылар саны артты. Мәгариф учреждениеләрендә сыйныфлар сирәгәя. Башлангыч сыйныфтан алып өлкән сыйныфка кадәр укучылар ОРЗ һәм ОРВИ юктыра. Авырушылар саны артмасын өчен мәктәпләрдә төрле профилактик чаралар үткәрелә. Нинди куркынычсызлык чаралары күрелгән, моны 32-нче мәктәп мисалында сөйләрбез. Вообще сегодня в столовой давали нам чай с лимоном. Мондай профилактика укучылар авырмасын өчен кирәк. 4-нче сыйныфта кулларына антисептик белән мәҗбүри эшкәртү. Ольга Бугайцева авыруны дәвалауга караганда кисәтү җиңелрәк дигән принцип буенча яшитә. Шуңа күрә профилактик чаралар даими үткәрелә. Мин иртә белән зарядка ясыйм һәм витаминнар эчәм. 32-нче мәктәптә 1076 малай һәм кыз укый. Аларның 96-сы авырый һәм дәресләргә йөрми. Һәр вакыт шушындай авырулар барлыкка килгәндә профилактик чаралар үткәрелә. Яхшырак идәннәр юалар инде, бүлмәләрне җиләтәләр һәр вакыт инде. Анарысын балалар безнең физкультура дәресләрендә яхшы булган көннәрне урамга чыгалар, физик хәрәкәтләр башкаралар. Шуңа күрә салкын тию билгеләре булган балаларны дәресләргә кертмәскә мөмкиннәр. Бу чараларның барысы да авыручы балалар саны артмасын өчен күрелә. 11-нче сыйныф укучылары да катлаулы булмаган кагыйдәләрне үтәргә тырышалар. Быел аларның БДИ, шуңа күрә ОРВИ һәм ОРЗ белән авыру аларның планнарына керми. Алар салкын тиюдән мөмкин кадәр сакланырга тырышалар. Ашарга кирәк файдалы әйберләр. Яшелчәләр, җиләк-җимешләр, ит, фастфуд ризыкларын бетерергә. Һәр көнне балаларның температуралары үлчәнә. Кабинетларны һәр көнне җыштырабыз, тәрәзәләрне ачабыз, саф һава кирсен өчен. Моннан тыш кешеләр күпләп җыела торган урыннарда балалар булмаганда күчмә бактерицид лампалар кабызалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Газ яңадан бирелә башлады. Бу яңалыкны безнең редакцияга 62:08 һәм 62:09 йортларында яшәүчеләр хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, кичәге чыгарылышта без 288 фатирның газсыз калуы турында сөйләгән идек. Чалалылар зәңгәр ягылык бирүне яңарту вакыты билгеле булмавына ризасызлык белдерде. Газчылар үз чиратында аларга барлык фатирларга керү кирәклеген хәбәр итте. 62:08 һәм 62:09 торак йортларына газ бирүне 2 көнлек тәнәфестән соң яңарттылар. Зәңгәр ягулыкны сүндерү үткәрелгән капиталь ремонт белән бәйле иде. Шул вакытта газ үткәргечне күчергәннәр. Контроль тикшерү вакытында эшчеләр норматив күрсәткечне арттыруны ачыклаган. Ягъни берәр фатирда газ краны ачык яки плита кабызылган дип хәбәр иттеләр. Чыганакны билгеләргә кирәк була һәм шулай эшлиләр дә. Работы завершены, доступ осуществлен, газ пущен к потребителям. Газ бирү яңадан башланганнан соң чалалар бу хакта безнең редакцияга хәбәр итә башлады. Огромное вам спасибо, вы нам очень помогли. После вашего приезда нам дали газ. Газовики были до последнего, до позднего вечера у нас во дворе. Все старались попасть в квартиры. Большое вам спасибо. Белгечләр һәр фатирга керә алган зәңгәр ягулык чыгу куркынычы юк дип белдерде алар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, яңалыклар. Толпаннар һаманда куркыныч тудырам. Активлыкның беренче чоры яз көне булды. Хәзер икенче дулкын күзәтелә. Роспотребнадзор статистикасы буенча быел Ярчалыда 960-тан артык толпан тешләү очрагы теркәлгән. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 6,8%-ка кимрәк. Шәһәрдә энцефалитның ничә очрагы булган һәм хайваннарны эшкәртүне дәвам итәргә кирәкме? Бу сорауларга җавапларны киләсе минутларда яңгыратырбыз. Иң күп толпан тешләү очраклары майда булган 500-дән артык очрак, июль һәм августта 40-ка якын очрак теркәлгән. Кагыйдә буларак толпаннарны бакча кишәрлекләреннән, урманнан яки табигатьтә ял иткәннән соң ияртеп кайталар. Быел Чаллыда толпан энцефалитының 2 очрагы теркәлгән. Беренчесендә авыручы Менделеевск районында, икенчесендә Башкортстан Республикасында була. Табигатьтә ял иткәндә чалларны респелентлар кулланырга, ябык кием кияргә һәм биек күләннән качарга чакыралар. Давай,
Молодец, браво. Сюда. Толпаннардан хайваннарны да сакларга кирәк. Обрабатывать обязательно таблетками. Многие против, но мы берем иных, потому что они самые действенные. А обрабатывать обязательно, потому что это здоровье и безопасность вашей же собаки. Я гуляю очень часто в полях, в лесах, где как раз-таки очень много клещей, поэтому мы обрабатываемся именно таблетками. Это 98% безопасность собаки. Толпаннар үләндә, куакларда һәм урманда яшенергә мөмкин. Кешеләр һәм хайваннар өчен кагыйдәләр аерылмый. Йөреп кайтканнан соң һичшиксез үзеңне һәм хайваныңны карарга кирәк. Этләрне кар җирне тулысынча каплаганчы толпаннардан эшкәртергә киңәш итәләр. Существуют спреи, капли, таблетки, аэрозоли, ошейники. Но это выбор каждого, конечно, хозяина. Начиная с ранней весны до поздней осени. И иногда и зимой, если собака, например, утепление происходит за счет соломы, в соломе тоже могут быть клещи. Толпан ни кадәр иртәрәк табылса, аны алып ташлау һәм юктыру куркынычын киметү шул кадәр җиңелрәк. Һәр хәлдә белгечкә, терлекләр белән ветеринарга, кешеләргә травматология пунктларына мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Башкалар белән бер рәттән 3нче ел инде хан кушаматлы хәрби хезмәткәр Россия мәнфәгатьләрен яклый. Иратны күпләр белә, аның катнашында видеороликлар чыкты, аның туганнарына сугышчы һәлак булды дип хәбәр иткәннәр. Озак вакыт ул элемтәгә чыкмый, шуның аркасында исемлеккә дә кертелә. Ират исән булып чыга, шулай ук егет әнисенә автомобиль бүләк итә. Ул барысында 3нче тапкыр гаҗәпләндерәчәк. Ничек бу хакта алдагы минутларда белерсез. Добрый день, доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро. Пришли к вам с теплотой своих сердец передать от жителей Центрального района маленькие подарочки. Моны волонтерлар тыйнак кына кечкенә бүләкләр дип атый, тартмаларда катлаулы шартларда кирәк булачак бөтен нәрсә бар. Тагын алар үзләре зур ярату белән әзерләгән продукция. Активистлар хан кушаматлы хәрби хезмәткәрнең кыска вакытлы ялы бетүен белгәннәр һәм аны озатырга килгәннәр. Самые необходимые вещи на сегодняшний день – это влажные салфетки, это полотенца влажные, носки, пряники эти душистые, печеные, сделанные руками наших жителей. С Райханом познакомились сегодня и были просто рады услышать от него такую информацию именно позитива, спокойствия. Очень хороший воин, воюет с первых дней, с 22-го года. Алгы сызыкка ул игълан ителгән өлеше мобилизация барышында эләккән, аңа повестка килә. Артык сораулар бирмичә, ул әйберләрен җыя, башта Казанда өйрәнүләр уза. Аннары хан кушаматлы хәрби хезмәткәр алгы сызыкка китә. Хәзер ул бронь алу мөмкинлеге булуын һәм алгы сызыкка китмичә кала алуын әйтте. Но несмотря на то, что у меня ДЦП, до конца на стопу не могу на ноги наступить, все равно, третий год уже равняясь со своими военнослужащими, стараюсь воевать, не отставать там, помогать, если что, помочь надо. Всегда боевую задачу выполняю. В этом году, в 26 сентября будет 3 года, как он защищает нас и нашу родину от нацистов. Он с детства ходит на носочках, у него ДЦП. Когда я сказал, у тебя же ДЦП, говорит, ну и что? Это моя родина, говорит, я ее должен защищать. Говорит, ты, говорит, всю жизнь тоже, как он знает меня, я людям помогаю. Ты, говорит, помогаешь так, я хочу помочь нашей родине. Ял тәмамланды, хан кушаматлы хәрби хезмәткәр янә алгы сызыкта тыныч халыкны яклауны дәвам итә. Ул исән-сау әйләнеп кайтырга вәгъдә итте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән-сау булыгыз. Гуляй ярмарка! В магазинах Победа. Сосиски нежные 109,90 за 500 грамм. Хлопья овсяные, обед без бед 36,90. Еда – это язык души, и мы говорим на нем в совершенстве. Нешкебиль – гастромаркет, где живут вкусы и традиции. Попробуйте наше собственное производство. Щак-щак, выпечка и полуфабрикаты халяль. И не забудьте про подарки с национальным колоритом. Ждем вас!